Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә хәзер булачак темалар турында. Олар иртән эш урынына барып җитә алмый. В настоящее время следователи проводят осмотр места происшествия. Завод хезмәткәрләрен эшкә йөртүче автобус йөк машинасына килеп бәрелгән. Бу хәлдә кем гаепле? Фирүзә Мәҗитова ачыкларга тырышты. Коронавирусны ачыклый торган экспресс-тестларга ышанырга мөмкинме һәм аларны кайдан сатып алырга? Эшне тизләйтә, диагностиканы яхшырайта. Белгечләр фикерен Илгиз Шәкүров тыңлады. Фәндәге казанышлар һәм ачышлар өчен $75 мең. Ул безнең татар кешесе, математик и бүтән историядә Орел беренче татар. Лобачевский исемендәге премияга быел кем ия булды? Булар хакында Илдар Сафиуллин. Кеше үлеменә китергән юл хәрәкәте бүген иртән Алабугадан 9 чакрым ераклыкта завод эшчеләрен йөртүче автобус авариягә очрады. Ул юл читенә туктаган йөк машинасына килеп бәрелә. Фаҗигада бер кеше һәлак була, 21 төрле тән җәрәхәтләре белән хастаханәгә эләкте. Килеп чыккан хәлне Россия тикшерү комитеты контрольгә алды. Куркынычсызлык таләпләренә җавап бирми торган хезмәт күрсәтү һәм юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу маддәсе буенча җинаять эше кузгатылды. Хәзер фаҗиганың сәбәпләрен тикшерүчеләр, прокуратура вәкилләре ачыклый. Кем Фирүзә Мәҗитова дәвам итә. Бүген иртәнге 7-нче яртыда булган хәлакәт кадрлары бу. Автобусның бер ягы юк диярлек, тәрәзәләре куелып төшкән. Моннан бәрелүнең нинди көчле булуын чамалавы авыр түгел. Бу Алабуга Гари Абалач трассасы. 21 кеше утырткан автобус Чаллыдан Алабугага хәрәкәт итә. Завод хезмәткәрләрен эшкә йөрткән. Секунд эчендә Мерседес йөк машинасына килеп бәрелгән. 1 декабря в 6 часов 30 минут. Бүген 1 декабрьдә иртәнге 7-нче яртыда Алабуга Гари Абалач юлында вахт автобусы йөртүчесе идарәне югалта һәм юл читендә калдырылган Мерседес йөк машинасына бәрелә. Хәзер дәүләт инспекциясе тарафыннан моның сәбәпләре ачыклана. Хәлакәттә 68 яшьлек ир-ат үлә, 21 кешене төрле тән җәрәхәтләре белән хастаханәгә алып китәләр. Берсен Алабуга үзәк хастаханәсенә салганнар, 20-се Чаллы шәһәренә озатыла. Алар арасыннан 75 яшьлек автобус йөртүчесе авыр хәлдә. 2 кешенең хәле уртача авырлыкта дип бәяләнә. Табиблар хәзер аларның гомерен саклап калу өчен көрәшә. Привлечены специалисты из других учреждений. Хәлакәттә зыян күргәннәр өчен төрле учреждениелардан белгечләрне чакырттык. Офтальмолог, лор, хирурглар, алар барысы да хәзер БСМПда тиешле медицина ярдәме күрсәтелә. Кичкә таба хәлләре уртача авырлыктагы 16 кешене дәвалану өчен өйләренә җибәргәннәр. Россия тикшерү комитеты башлыгы Александр Бастрыкин кеше үлеменә китергән юл хәлакәтенең барлык сәбәпләрен ачыкларга кушты. Куркынычсызлык таләпләренә җавап бирми торган хезмәт күрсәтү һәм юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу 2 мадда буенча җинаять эше ачылган. В настоящее время следователи проводят. Хәзер тикшерүчеләр хәлакәт килеп чыккан урынны өйрәнә, хәлнең барлык сәбәпләрен ачыклау өчен өстәмә тикшерүләр уздырыла. Фаҗига булган урынга Алабуга прокуроры Рөстәм Шәрәфетдинов килде. Татарстан прокуратурасы хәлакәтнең сәбәпләрен тикшерә. Аның берсе һава шартлары булырга мөмкин. Томан аркасында автобус йөртүчесе йөк машинасын күрмичә калуы бар. Хәзер транспортын юл читенә туктатучы парковка таләпләрен бозмаганмы, шуны да өйрәнәләр. По предварительным данным, грузовой автомобиль Мерседес стоял. Кайбер мәгълүматлар буенча юл читендә туктаган Мерседес машинасының фарлары сүндерелгән була. Транспортның бер өлеше юлга ук чыгып торган. Шәһәр прокуратурасы кешеләр ташыганда куркынычсызлык кагыйдәләре ничек үтәлүен тикшерүне оештырды. Тәртип бозу теркәлсә, прокуратура тарафыннан чаралар күреләчәк. Йөк машинасын йөртүче үзе тизгә генә туктаган идем ди. Остановился посмотреть заезд по навигатору. И все. А говорит, почему не включил? Светло было. Тикшерүчеләр фаҗиганың сәбәпләрен ачыклаячак. Фирүзә Мәҗитова, Гөлнара Миннеханова, Александр Дихачев, Әмир Сабиров, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. 30 ноябрь кичендә Әлмәт халкы күктә гадәти булмаган хәл күзәтә. Шәһәр өсте бер мизгелгә бик нык яктырып ала. Ул биналарда урнаштырылган видеокамералардан да күренә. Кайберәүләр метеорит төшкән дип тә уйлый. Социаль челтәрләрдә чит планетадан килгәннәр дип тә язучылар бар. Райондагы электростанциясен яшен суккан дигән фараз да яңгырый, чөнки бу вакытта кайбер өйләрдә ут бетеп ала. Чынлыкта Әлмәт подстанциясенең урсалы өлешендә кыска ялганыш килеп чыккан. Бу гадәти хәл, булытлар түбән һәм тыгыз булганда ялганыш вакытында килеп чыккан ут шулай ук күк йөзен балкыта, диде безгә Әлмәт электр челтәрләре оешмасы баш инженеры Радик Панчу.
Татарстанда соңгы тәүлектә 235 кешегә ковид диагнозы куелганы, 71 авыру хастаханәгә салына. Бу хакта оператив штаб хәбәр итте. Коронавирус йоктыручыларның күбесе Казан, Яшелүзән һәм Ярчаллыда. Россиядә узган тәүлектә 32837 кеше ковид белән авырый башлаган. Инде 3нче атна рәттән көн саен 1200дан артык кеше дә үлә. Соңгы тәүлек эчендә 16300 татарстанлы коронавируска каршы вакцинада кудаткан. Коронавирус белән авырысымы юкмы икәнен хәзер үзең дә белә аласың. Татарстан даруханәләрендә экспресс-тестлар сатуга чыкты. Алар якынча 800 сум тора һәм чит илләрдән кайтартылган. Даруханәләрдә әйтүләренчә, сорап килүчеләрдә җитәрлек. Беренче чиратта авырган кеше белән аралашучылар үзен тикшереп карарга дип ала. Коронавирусны ачыклый торган экспресс-тест уңай нәтиҗә күрсәткәндә нишләргә? Мондый тестка карап кына больничный ачалар микән соң? Белгечләр белән Илгиз Шакуров аралашты. А экспресс-тест на коронавирус есть у вас? Коронавирусны ачыклый торган экспресс-тестлар даруханәләрдә октябрь ахырында барлыкка килде. Кешеләр аны ковид белән авырмыймы икән дип шикләнгән очракта сатып ала. Үзе тиз, хастаханәгә дә барып йөрисе юк. Әмма өйдә ясалган һәм уңай нәтиҗә күрсәткән тестка карап кына табиблар сезгә ковид диагнозы куймаячак. Экспресс-тестның медицина оешмасында табиб янында эшләнгәнлегенә санала. Кеше өйдә эшләсә, менә бу тестны без белмибез, кемдән алынган бу мазок, шул кешедәнме, я башка кешеләрдәнме. Шуңа күрә юридик яктан кирәк медицина хезмәткәрләренең катнашу. ПЦР-тесттан айырмалы буларак экспресс-тест өчен биоматериал борыннан гына алына. Моның өчен һәр тестта таякчык бар. Ул махсус сыекчага салына һәм болгатыла. Килеп чыккан масса кассетага тамызыла, аннан соң көтәргә кирәк. Экспресс-тест нәтиҗәләрен 15 минут эчендә белергә мөмкин. Әгәр дә сез анда 2 сызыкча күрәсез икән, бу сездә вирус күзәнәкләре барлыгын аңлата. Әгәр дә бер генә сызык булса, сез коронавирус белән авырмыйсыз. Экспресс-тестлар күп төрле, аларны төрле илләрдә җитештерәләр. Татарстан хастаханәләрен һәм сырхауханәләрен дарулар белән тәэмин итә торган Татьяхмед Фарм оешмасы складында Кытайда җитештерелгәннәре. Медицина оешмаларына экспресс-тестлар сатып алу өчен Татарстан хөкүмәте 44 миллион сум акча бүлеп биргән. 44 миллион акчага алынган 370 мең набор. Шул наборларның 160 меңнән артыгы инде больницаларга, поликлиникага җибәрелде. Бүгенге көндә безнең складта 210 мең набор хисаплана. Күпләр экспресс-тестларны йөклелеккә тест ясау белән чагыштыра. Беренче чиратта ул шикләрне тарату өчен кирәк. Илгиз Шакуров, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Ярчаллыдагы торак йортта газ шартлавыннан соң бер ай вакыт үтте. Эшчеләр җимерелгән фатирларны яңадан торгызалар. Эш бер генә көнгә дә тукталмый. Безнең хәбәрчебез Гөлнара Миннеханова урында булып, ремонт барышын күзәтте. Кешеләр кайчан үз фатирларына күченә, шуны белде. Ярчаллыдагы әлеге йортта шартлау булганнан соң ук эшкә керештеләр. Төзүчеләрнең туктап торганы юк. 11нче подъездның 2 катын яңарттылар. Бинаның тышкы ягы төзекләндерелеп беткән инде. Бу көннәрдә эш подъезд эчендә һәм җимерелгән фатирларда бара. Бу гадәттән тыш хәл булган фатир шартлаудан соң монда берни дә калмый. Төзүчеләргә яңадан түшәмне, идәннәрне, диварларны төзекләндерергә туры килә. Сүз уңайдан озакламый монда обойда ябыштырачаклар, җылы да биргәннәр. Исегезгә төшерәбез. Әлеге йортта шартлау 25 октябрь кичендә булды. Нәтиҗәдә хастаханәдә 2 кешенең гомере өзелә. 2 яшүсмер җәрәхәтләр ала. Өйдә 11нче подъездның 6 фатиры тулысынча җимерелә. Күрше подъездагы бүлмәләргә дә зыян килгән. Отрабатываются вопросы именно уже подвора обоев. Халык белән киңәшләшеп обойлар, линолеумнар һәм кирәкле җиһазлар сайлыйбыз. Моннан тыш җирле бюджет исәбеннән зыян күргән кешеләргә акчалата ярдәм күрсәтелде. Сивалобовлар гаиләсе төзекләндерү эшләрен күзәтергә атна саен килә. Аларның фатирлары шартлау булган подъездда 4нче катта урнашкан. Тораклары тулысынча җимерелгән. Страх он всегда остается. Курку хисе һәрвакыт бар. Без күршеләребез белән бик тату торабыз. Проблемаларында хәзер барыбыз бергә киңәшләшеп чишәбез. Күршеләр белән мондый дуслык беркемдә дә юктыр. Шәһәр башкарма комитеты җитәкчелеге шартлаудан зыян күргән йорт кешеләре яңа елны үз фатирларында каршы алачак дип ышандыра. Димәк, барлык эшләрне тәмамларга бер ай вакыт калды. Ярчаллыдан Гөлнара Миннеханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы. Эшче мигрантларга сырхауханәгә беркетелергә, туристларга прививка ясатырга, бала имезүче аналарга, сабыйлары өчен курыкмаска, авыручыларга антитанчикләрен санамаска киңәш итәләр. Нәрсә ул омикрон һәм республикада хәзер вазгыять нинди? Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгы җыелышы хакында тулырак Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз.
Эшмәкәрләргә катлаулы вазгыятьтә ничек ярдәм итәргә яңа ел төнендә рестораннар ничәгә кадәр эшләячәк? Бүген бу хакта эшкуарлар йортында узган очрашуда сөйләштеләр. Россия Дәүләт Думасы депутатлары, икътисад белгечләре фикер алыша. Аның барышында нинди тәкъдимнәр яңгырады соң? Тулырак Руслан Хөснетдинов. Все оттуда вывезли, все полностью разруха. Пандемия башлануга Казан эшмәкәре Иван Игнатовның бөтен планнары җимерелә. Моңа кадәр ул балалар өчен бәйрәм оештырып, гаиләсен шул акчага туендырган. Шикләүләр кертелү белән аның батут үзәге дә ябыла. Яңа балалар студиясын ачу өчен ул дәүләттән ярдәм ала. 1% микрозайм рәсмиләштерәләр. Не считаю это кредитом, это... Минем моны кредит дип тә әйтәсем килми. Әйтерсең лә син якын дустыңа мөрәҗәгать итәсең, һәм ул сиңа ярдәм кулы суза. Ә син үз чиратыңда кечкенә күчтәнәч бирәсең. Эшмәкәрләргә катлаулы чорда хөкүмәт тагын ничек ярдәм итә ала? Бүген белгечләр шул хакта фикер алышты. Шуларның берсе каты көнкүреш калдыкларын чыгарган өчен акча түләү мәсьәләсе. Эшмәкәрләр аны норматив буенча түгел, чыгарылган күләмгә карап санауны сорый. Бер атналық бу проблеманы Татарстан президентына җиткергәннәр иде. Нәтиҗәдә аны бер ай эчендә шишәргә ышандыралар. Действительно, этот вопрос всех касается, особенно задел в момент пандемии. Пандемия вакытында норматив буенча күпләр зур суммада түләү кәгазьләре алды. ПЖКХ бер карасаң канун буенча эшли, әгәр аңа әз генә төзәтмә кертәбез икән, вазгыять тулысынча үзгәрәчәк. Везде должна быть логика и руководствоваться. Күпме шупшар чыгарыла, акчаны да шулай ук түләргә кирәк. Әлеге тәкъдимне алга таба да караячакбыз. Эшмәкәрләр бүген шулай ук аренда түләүләрен киметеп булмыймы дип тә кызыксына. Здесь надо найти... Әлеге мәсьәләне җентекләп карау кирәк, чөнки коммуналь түләүләр өчен дә вакытында акча күчерергә кирәк. Монда ничек ярдәм итеп булганын аерым уйлашу таләп ителә. Яңа ел төнендә рестораннарга төнлә эшләргә рөхсәт бирерләрме? Монысы декабрь уртасында билгеле булачак. Мы можем вопросы вынести на штаб. Безнең махсус штаб бар, һәм әлеге мәсьәләне дә алар белән берлектә хәл итәчәкбез. Яңа ел көннәре буенча аны аерым карарга кирәк, чөнки бер көн бер елны туйдыра бит. Бүген барлыгы дистәдән артык мәсьәлә каралды. Эшмәкәрләргә дәүләттән ярдәм алга таба да биреләчәк. Руслан Хөснетдинов, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. 3 метр биеклектәге тузганаклар, тимерче Муса һәм туган телне өйрәнүче Мәче буларны нәрсә берләштерә? Алар һәр кайсы тимердән, авторы Биектау районы эшмәкәре Ринат Гыймадуллин. Аның тимерче алачыгында сыннар белән берләттән тимер өстәлләр, урындыклар, капкалар да бар. Быел тәвәккәл эшмәкәр Металл Экспо халыкара күргәзмәсендә җиңеп чыга. Дөньяның төрле төбәкләреннән җыелган тимерчеләр игътибарын ул нәрсә белән җәлеп иткән? Тулырак Динә Хәсәметдинова. Оста кулларда тимер теләсә нинди формага керә, җиңеләя һәм җанлана. Бу көндә булачак капкага бизәкләр эшли. Капка бизәкләре генә түгел, учак яну өчен урыннар, камин кирәк яраклары ясыйлар. Ринат Гыймадуллинның тимерче алачыгында дистәләгән төрдәге эшләнмәләр барлыкка килә. Эскиздагы рәсем башта карандаш белән төшерелә, аннары булачак эшләнмәдә уйла. Монда 12 кеше хезмәт куя. Уфа, Ростов һәм Златоустан күченеп килгәннәре дә бар. Җегетләр минем иртәнге таңнан кичке параңга шай эшләр. Мин үзем әйтәм, любой кешегә мин атнага 7 көн тәүлегенә 24 сәгать эшлим дип. Шуңа күрә мин шундый җегетләр белән генә эшлим. Зур чыршы уенчыга яңа елда шәһәр урамын бизәячәк. Сыннар җитештерү цехында тимер агач яфрагына йөземгә әйләнә. Ринат Гыймадуллин бакчасында тимер тукайны, татарча китап укучы Мурауны 3 метр биеклектәге тузганак күрергә мөмкин. Соңгы елларда татар мәдәнияте аның тарихи илһамландыра ди автор. Татар халык иҗатына, татар халкы сәнгатенә күбрәк игътибар итәбез. Шуңа күрә уйлап чыгарганда да үзебез әгәр дә тегене үзебезнең иректә булса нәрсә уйлап чыгарга тырышабыз, шул якны күбрәк алырга, татар халкының үткәне, татар халкының хәзергесе и булачагы турында. Татарстан эшмәкәре инде 3 ел рәттән Металл Экспо халыкара күргәзмәдә катнашып, беренчелекне ала. Быел Моабит дәфтәре сынын тәкъдим итәләр. Тимер дәфтәрдә Муса Җәлилнең Кызыл ромашка шигыре уелган. 2019 елда бу конкурста тәүге тапкыр җиңү яулагансын Тимерче Муса, ул авторның үзендә саклана. Халыкара һәм ил күләм күргәзмәләрдә катнашырга Татарстанның икътисад министрлыгы ярдәм итә. Чыгымнарның 1,5 миллион сумга кадәрен каплый. Бу эш кече һәм урта эшмәкәрлек ил күләм проект кысаларында алып барыла. Если мы говорим про российские выставки... Әгәр дә Россия дәрәҗәсендәге күргәзмәләр икән, эшмәкәрләрне конкурска алып чыгабыз. Оештыру эшләрен башкарабыз, стенд булдырабыз. Халыкара күргәзмәләрдә инде эшмәкәрләргә ярдәмгә тәрҗемәчләрне дә җибәрәбез. Монда экспорт күләме арта, элемтәләр ныгый. Мондый программага хәзер үз мәшгульләр дә дәгъва кыла ала. Барлыгы 50дән артык эшмәкәр күргәзмәләрдә катнашырга өлгергән инде. Ринат Гыймадуллин инде яңа максатлар белән яна. Булачак тимер сыннарның эскизлары ясалган.
Биектаудан Динек Самдинова, Данил Филатов. Яңа Гасыр каналы. Бүгін Қазан федераль университетында Лобачевский исемендәге премия тапшырылды. Быел Россияда билгеләп үтелүче фән һәм технология елында лауреат $75,000 күләмендә акча алачак. Премиягә милләттәшебез галим Мәскәү дәүләт университеты профессоры Иҗат Сабитов ия булды. Югары уку йортындагы тантаналы чарада Илдар Сафуллин да булып кайтты. Лауреата премии и медали имени Николая Ивановича Лобачевского 2021 года. Математика галимнәре өчен Лобачевский премиясе иң дәрәҗәле бүләк. Ул 2 елга бер мәртәбә дөнья күләмендә танылган галимнәргә тапшырыла. Быел 20 кандидат дәгъва кылган. Әлеге премия тарихында беренче мәртәбә татар галиме бүләккә ия булды. Ул физика-математика фәннәре докторы Иҗат Сабитов. Галим үзе бу казанышны спорттагы чемпионлык белән тиңли. Когда спортсмены первым прибежать на финиш. Спортчы өчен финишка беренче булып йөгереп барып җитү мөһим булса, галим өчен ниндидер яңа теорияны башкалардан иртәрәк уйлап табу бик әһәмиятле. Әле дә хәтеремдә, яшь чагымда ниндидер ачыш ясап аны исбатласам, шатлыгымнан бер аякта сикереп йөри идем. Момент знаю. Эту теорему никто еще его не знает. Профессор Иҗат Сабитов Мәскәү дәүләт университетында эшләгән, 2 диссертация яклый. 2014 елда ул метрик геометрия юнәлешендәге хезмәтләре өчен Ломоносов исемендәге премия лауреаты булган иде. Бүген аны Казанда хөрмәтләделәр. Галимгә $75,000 тапшырыла. 5 ел элек Лобачевский премиясе Татарстан президенты ярдәме белән яңадан гамәлгә кертелгән. Вот этот синтез творчество в математике. Бүгенге вакыйга ул фәнне популярлаштыруның бер матур күренеше. Бу лауреат мисалында без математикага иҗади караштырыш хезмәт нәтиҗәсен күрәбез. Гомумән, фән елы президент ярдәме белән республикада зурлап үткәрелә. Республики, безусловно, год науки. 84 яшьлек милләттәшебез беренче турда ук лауреат дип табылган. Бу бик сирәк күренеш. Соединенные Штаты Америки, Япония. Америка Кушма Штатлары, Япония, Көнбатыш Европа илләре Россиядән галимнәр әлеге премиягә дәгъва кылды. Иҗат Сабитовның хезмәте иң лаеклысы дип табылды. Номинантов. Бу чараның бүген узуы очраклы түгел. Рус математика Казан император университеты ректоры Николай Лобачевскийның 1 декабрьдә туган көне. Аның премиясе яшь галимнәрне яңа ачышларга тәрә. Менә бездә яшьләргә дә ул стимул. Biz менә хәзер уйлыйбыз, ул премияны яшьләр арасында да бирергә. Наверное, андый зур сумма булмас яшьләргә, но ул тоже бик солидный сумма булырга тиеш и бик престижный. Россия күләмендә математиклар арасында ул бик зур премия и иң престижный премия. Шуңарга чит илләрдән дә бик күп кеше претендовать итә. Бүләкләү тантанасыннан соң ук Иҗат Сабитов яшьләр өчен яңа ачышлар турында лекция укый башлады. Бердә утырышлар керфектә какмыйча галимнең һәр фикерен йотлыгып тыңлый. Бу бик күркәм күренеш, чөнки фәндә тәҗрибә уртаклашу ул төп кануннарның берсе. Илдар Сафиуллин, Илдар Хуҗахматов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе инициативасы белән игълан ителгән әдәби конкурсының кайбер нәтиҗәләре билгеле булды. Конкурста 9 төрле номинация буенча иҗади эшләр кабул ителә. Бу өлкәннәр, үсмерләр, балалар өчен повесть, хикәя һәм шигырьләр. Бүген балалар һәм үсмерләр әдәбияты номинацияләрендә җиңүчеләрне дә ачыкладылар. Бу елның 1 сентябренә кадәр 1000 ярымлап эш кабул ителгән, шуларның 865 шигырьләр һәм поэмалар. Әсәрләрне халык шагыйрьләре һәм язучыларыннан торган жюридә бәйли. Алар фикренчә яшь буын күбрәк шигърият белән кызыксына, араларында өметле авторлар да бар. Ярчалыдан Лилия Гыйбадуллина мәсәлән шигырь һәм поэма номинациясендә дә җиңү яулаган. Иң оста роман язучылар бу айда билгеле булачак. Җиңүчеләргә акчалата бүләкләр дә каралган. Бездә әле дары бетмәгән икән. Шул кадәр кызыклы әйберләр бар һәм төрле юнәлешләрдә, әдәбиятның төрле юнәлешләрендә бик менә сөенеп укыдым кайбер әсәрләрне. Гаҗәеп, һәм бу сөенешне әлбәттә безнең укучыларыбыз да уртаклашыр дип уйлыйм, чөнки аларның иң яхшы дигәннәре әлбәттә Казанлыклар журналында басылып чыгачак. Милләт җыены яңа ачылган татар мәдәнияте үзәкләре беренче Бөтен Россия Касумәсе фестивале, Бөтен дөнья татар конгрессының милли шурасы бүген ел дәвамында башкарылган эшләргә нәтиҗә ясады. Җир шарының 45 илендә татарларны берләштергән 460 оешма эшли. Кайда гына яшәсәләр дә, алар татар халык гырыф-гадәтләрен, телене, милли йолаларны саклый. Быелгы милләт җыенында 76 өлкәдән 500 татар катнаша. Омскида беренче тапкыр төбәк тарихын өйрәнүчеләр форумы уза. Троицкида Габдулла Тукайга һәйкәл,
Екатеринбург шәһәрендә һәм Волгоград өлкәсенең Маляевка авылында Муса Җәлилнең сыны ачыла. Татарстан президенты Үзбәкстан, Кыргызстан, Сугуд Гарабстаны, Пермь, Бурятиягә барган сәфәрләрендә милләттәшләребез белән очраша. Булар барысы да татарларны берләштерүнең бер юлы диләр Конгресста. Киләсе елгы планда 400 пункт, шуларның иң мөһимнәре бөтен дөнья татар конгрессы оешуга 30 һәм ислам дине кабул ителүгә 1100 ел тулуны билгеләп үтә. Һәрбер өлкәдә, авылларда, шәһәрләрдә, чит илләрдә безнең татар оешмалары, активлар үзләренең мөмкинлекләренә карап, инде ковид дигәндә дә, тормышта алып баруда бик актив эшләр. Бу безнең йөрәктән, рухтан чыккан, милләтне сакларга, мәңгелек ясарга берләштерү нигезендә эшләнә. Бүген Татарстанда 11-нче сыйныф укучылары инша язды. Бу биремне үтәү рус теленнән бердәм дәүләт имтиханына керү өчен кирәк. Иншаны 16 меңнән артык укучы яза. 4 сәгать эчендә алар тәкъдим ителгән 5 темага язма эш башкарырга тиеш иде. Сәяхәт итү, технологияләр, җинаять һәм җаза, китап уку, гражданлык позициясе темалары бирелде. Биремне физик мөмкинлеге чикле булган 200-дан артык укучы да үтәде. Әлеге сынау иншасына билге куелмый. Бүген тапшыра алмаганнар аны 2 февраль яисә 4 майда да кабат язарга мөмкин. Әгәр дә инша язган булсам, Россиядә кемгә яшәргә яхшы дигән теманы алыр идем. Ни өчен әйтәсем килә? Әгәр дә саулыгың булса, исән сау булсаң, акылың, фигылең булса, һәм гомумән алганда үзеңнең илеңне яратсаң, бу тема гомерлек тема. Үзең туган илдә, үзең яшәгән илдә, үзең белем алган илдә аңа рәхмәтле булып яшәргә яхшы. Бүген бөтен дөньяда СПИДка каршы көрәш көне. Хәзерге вакытта республикада ВИЧ-инфекция йоктырган 15 меңнән артык кеше исәптә тора. 148 балалар. Авыручылар саны республиканың көньяк көнчыгышында арта. Бу анда чит төбәкләрдән законсыз рәвештә наркотиклар кертелү белән аңлатыла диләр. Инфекция йоктыручыларның күпчелеге әфин кулланучылар һәм тәртипсез тормыш алып баручылар. Шуңа белгечләр вакытында тест биреп, тикшеренеп торырга киңәш итә. Бу исәптән бер ел элек җиңү тесты дип аталган проектта башланган иде. Махсус җиһазландырылган машиналар Идел буе төбәкләренә чыга һәм бирдә яшәүчеләргә бушлай тест ясый. 15 мең кеше үз сәламәтлеген тикшерткән, 79-ында ВИЧ-инфекция табыла. Андый кешеләргә коронавирус тизрәк юга һәм катлаулы үтә дип белгечләр, чөнки иммунитетлары какшый. Бүген Казан онкология үзәгендә дәваланучы балаларга батырлык тартмалары бүләк иттеләр. 150 нәни пациентка исәпләнгән хастаханәдә бүген 76 бала бар. Савыгыр өчен аларга көн саен диярлек авыр процедуралар үтәргә туры килә. Химия-терапиясе, операция, анализлар алганнан соң һәр бала батырлык тартмасыннан үзенә охшаган уенчыкны сайлап ала. Бу аларның сабырлыгы өчен бүләк ди табиблары. Бүген тартмаларны Бердәм Россия тарафдарларының һәм гражданлык башлангычларына ярдәм үзәге активистлары тулыландырды. Акция 3-нче ел дәвам итә, аңа теләгән һәркем кушыла ала. Бу уенчыклар аларга тизрәк саугырга ярдәм итәр дип ышанабыз. Сабыйлар бит күп вакытларын хастаханәдә үткәрә. Көндәлек тормышларын бераз ямьләндерү өчен тырышабыз. Лечебном учреждении будет для них. Хастаханәдә булган балалар өчен безнең игътибар бик кирәк бүгенге көндә һәм аларга характер өчен бирешмәү өчен бу безнең символлар, алар бик тә кирәк һәм аларга ул көч бирәчәк. После каждой химиотерапии Һәр химиотерапия курсыннан соң улым батырлык тартмасы янына йөгерә. Анда аны бүләкләр көткәнен белә ул. Иң охшаганын сайлап ала. Безнең өчен зур ярдәм. Бүген татар телен үстерү, татар-мөселман традицияләрен саклау буенча эш алып баручы иң яхшы мәчетләр һәм имам-хатиблар билгеле булды. Аларны Татарстанның диния нәзарәтендә бүләкләделәр. Изге аманат конкурсының сайлап алу турлары башта районнарда уза. Җиңүчеләрнең портфолиолары республиканың төбәк казиятләренә җибәрелде. Җиңүчеләр белән Чулпан Касыймов аралашып кайтты. Иң яхшы имам-хатиб номинациясендә Яшел Үзән мөхтәсибәте Бакырчы авылы мәчете имамы Әнәс Закиров беренче урынны яулый. Ул татар авылында телне саклап калу җиңелрәк ди. Шуңа мәчеттәге барлык чаралар да ана телендә үтә. Хәтта күршеләре чуашларны да татарча гайрәтәләр. Быел җәй көне без балалар мусульман сабан туе уздырдык. Бөтен тирә-җүн авыллары җыелып, хәтта менә Чувашиядан килеп тә катнашып, татар телен өйрәнәләр. Конкурс 6 номинациядә үткәрелә. Эшләргә бәя биргәндә аеруча татар телен, гореф-гадәтләрне саклауга һәм милли үзаң тәрбияләүгә юнәлтелгән проектларга игътибар бирелә. Бүген җиңүчеләргә әлеге эшчәнлекләрен дәвам итү өчен акчалата бүләкләр дә тапшырылды. Җиңүчеләр авыллардан гына түгел, шәһәрләрдән дә бар. Шуларның берсе Казанның Гаилә мәчете. Тырышабыз
гаиләләр белән эшләргә. Мәсәлән, шул ук ин бәләкәй балаларга да дәресләрен уздырабыз. Киләләр аларга да өйрәтәбез. Бездә төркем бар тәрбияле бала. Олылар белән дәресләр, мәсәлән, ин олылар өчен васиятнамә бәйгеләрен. Изге әманәт конкурсы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе рәисе һәм республика мөфтие ярдәме белән үткәрелә. Иң яхшы 15 мәчет һәм 3 имам-хатиб сайланып алынды. Күңел сафлыгыбыз, рухи чисталыгыбыз өстендә милли традицияләрне саклау өчен алар инде булай да зур тәҗрибә туплап эш башкара торган шәхесләр һәм аларның бу мәсьәләдә дә сүзләре башка теләсә кайсы урынга караганда үтемлерәк, шуңа күрә мин бу проектны безнең отышлы проект дип саныйм. Телебезне саклау да Раббыбызның әмере булып чыга. Шуңа күрә безнең мәчетләребездә вагазлар да татар телендә алып барыла һәм киләчәктә шулай булырга тиеш дип уйлыйбыз. Быел мәчетләрдә татар теле курсларын укыту, онлайн мәдрәсә проектлары эшли башлады. Балалар, яшьләр өчен татарча чаралар оештырыла. Республика мәдрәсәләренең 5-сендә укыту татар, 3-сендә 2 телдә алып барыла. Бу үз чиратында чит төбәкләрне ана телле һәм милли үзаңлы имамнар белән тәэмин итәргә мөмкинлек бирә. Шулпан Касымова, Алмаз Ятдинов, Яңа гасыр каналы. Әлегә менә шулар иде, очрашырбыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы сүзне гәнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа шкаф купе кирәк икән сузмагыз. Данил Мастерга кичектереп түләү шарты белән заказ бирегез. Бортик декабрь азагына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Шкаф купеның иҗди проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефон 260-766. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакай Әлмәттә алмашынучан болытлы көн, кар явачак, 2 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Ярчалы, Алабугада болытлы, кар көтелә, температура 2 градус салкын. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Пензелейскида урыны белән кар, температура 2 градус. Төньяк көнбатыштан Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы, явым-төшемнәр көтелә, температура 1 градус салкын. Көньяк көнбатышта Болгар-Буа, Чүпрәлдә кар, температура 2 градус. Чистан Урлатмавада, Чирмешәндә болытлы, шулай кар явачак 1 градус салкын. Үрмәүк яфрагының сыгымтасы белән ясалган Гиделикс тамчылары һәм сыйкчасы ютәлдән бөтен гаиләне дәвалый. Гиделикс ютәлне җиңеләйтә, буыннар киеренкелеген бетерә, яңа туган сабыйларга да бирергә ярый. Составында спирт белән шикәр юк. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Бездәге авыртуга түзәр хәл калмады. Миңа протез куйдылар, әмма ияләшеп булмады. Аякка баса алмадым. Доктор Оста исән калган буынны операциясыз коткарып калырга сүз бирделәр. Яңа буын инъекциясе ярдәмендә без югалган кимерчәк тукымаларны торгызырга һәм хәтта артрозның авыр формаларында буынның хәрәкәтчәнлеген кайтарырга өйрәндек. Мин протезлаудан баш тарттым. 2 теземне дә дәваларга һәм авырту хакында башка бер кайчанда искә төшермәм дип өметләнәм. Доктор Ост федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операцияның кирәге калмый. Мәркәзебез Казанда болытлы көн, явым-төшемнәр көтелә, температура көндез 1-3 градус салкын. Җил көнчыгыштан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 742 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 82%. Җирнең магнит кырытыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулай иде, киләсе очрашларга кадәр.